Безнең икебез яздырган юк әле. Беренче тапкыр гына. Табигать аны шулай яраткан икән, алар димәк бу җирдә яшәргә хокуклы. Аларны бит инде хәзер нәрсә яндырып үтәргә мин хәзер гафу итегез. Әтиәниләрнең бераз гына бу теге маразмы. Ничә немецны үтердең, анда синең бабаң ничә немецны үтерде? 66 миллиарда кая китәчәк ул акчаның? Әйдә шулпан икебез генә дәвам итик. Безнең икебез яздырган юк әле. Беренче тапкыр гына. Һәм киләсе тема безнең мәктәп һәм дежурство дип атала. Тукта без конституцияны шулай яптыкмыни? Ну, конституцияны япмадык. Чөнки икебез дәвам итик әле. Син дәвам итәсең киләме конституцияны? Әйдә тагын бер теге поправканы әйтеп үт инде. Кайсын? Бог, Аллаһ яки гаилә һәм гаилә турында. Әлеге үзгәреш буенча мин поправка дип әйтәм инде, чөнки үзгәреш сүзе миңа ничектер ошамый. Поправка буенча төзәтмә. Ярар. Төзәтмә. Әлеге төзәтмә буенча хәзер брак, ну, русча әйтәм инде, брак. Союз мужчин. Семья это только брак мужчины и женщины. Ягъни хәзер конституция буенча умумән однополые, ничек әйтим? Бер җенесле гаиләләр инде ярар. Умумән төзеп булмаячак һәм алар балалар йортыннан ала алмаячаклар. Бу конституцион үзгәреш төзәтмә миңа калса чөнки бу бит үзгәрешне Путин тәкъдим итте. Чөнки кайбер төзәтмәләрне Путин тәкъдим итте. Һәм миңа калса бу консерватив яклаучыларын консерватив карашлы кешеләрне тагын да үзенә якынайту өчен. Чөнки мәсәлән РБКда бер материал чыккан инде, менә шул үзгәреш турында. Һәм политолог Алексей Макарин усмотрел во внесении этого пакета поправок желание президента консолидировать своих сторонников на основе консервативных ценностей, патриотизма и традиционализма. Думаю, что эти поправки в большинстве своем вряд ли изменят что-то в общественной жизни. Их задача продемонстрировать верность традиционным ценностям и, возможно, повысить явку на общероссийском голосовании, отмечает он. Ягъни бу Путинның дер хәйләкәр адымы дип әйтергә була. Ләкин шулай да хәйләкәр адым булса да, әлеге төзәтмә бит конституцияга керәчәк һәм гомумән илдәге тормыш ничектә булса барбыр үзгәрәчәк, чөнки хәзер бу бер җенесле гаиләләрне гомумән хөрмәтми башлаячаклар. Алар бит, менә миңа шунысы кызык, бер җенесле гаиләләр бездә бит инде юк түгел бар. Бар, Алар нишләячәксең хәзер бу кыз? Билгесез, чөнки хәтта аларны бит аерыга ярамый. Хәтта чөнки Путинның пресс-секретаре да Песков бу сорауга төгәл җавап бирә алмады. Чөнки бу медиадагы яңалык буенча, СМИдагы яңалык буенча Путин әлеге төзәтмәләрне спонтан керткән. Ягъни һәм шуңа күрә Песков үзенең фикерен төзергә дип әйтәм өлгермәгән. Шуңа күрә Песковка бу төзәтмәләр буенча сорау биргәч, мәсәлән, нигә кирәк алар, мәсәлән, бу Аллаһ турындагы төзәтмә, гаилә турындагы төзәтмә, ул җавап бирә алмады. Я пока не могу ответить дип кенә җавап бирде. Беренче фикерем инде бер караганда мин хәтта аны хуплыймдыр да, чөнки үзем шундый кыйммәтләрдә тәрбияләнгән кеше буларак, монда бит әле кешенең тәрбиясеннән дә килә. Без бит инде Европача тәрбияләнмәгән һәм безнең өчен гаилә әти, теге ир хатын, балалар, теге нормаль күренеш шундый. Ләкин дөньясы үзгәрә. Әмма икенче яктан да хәзер мин уйлап куйдым, дөньясы үзгәреп бетте бит инде. Алар ни эшләрсең дигән фикер бездә бит инде бөтенләй бер тигез бөтен кеше. Яшәргә хаклы бит. Алар да бит инде табигать аны шулай яраткан икән, алар димәк бу җирдә яшәргә хокуклы. Аларны бит инде хәзер нәрсә яндырып үтәргә мин хәзер гафу итегез. Инде бер кысрыклау татарларны кысрыклыйлар государство образующий теге әйбер белән. Ну татарларны гына түгел, гомумән әйтәм. Этик аллы-гөлле кешеләрне булай. Һәм бу бик кыскасы төзәтмәләр турында шушы. Чөнки башка ниндидер үз фикереңне дә әйтеп булмый, чөнки халыкның кайфы әлеге төзәтмәләр турында күренә. Мәсәлән, шул Терешкова карата. Валентин Терешкова турында оттык, ләкин шулай да һәрбер кеше аны, ну, интернетта аеруча аңа карата бик күп хейт, ягъни аны аңа карата интернет һөҗүм бик күп ясала инде. Ләкин миңа калса бу ул үзе гаепле. Нишләсәң дә, чөнки
ул бу төзәтмәне тәкъдим итте. 80 яшьтә нәрсә керергә була инде башка тагын. Ләкин шунысы кызык, Валентина Терешкова көтмәгәндә аның алдында кагаз барлыкка килде, Путин көтмәгәндә Госдумага килеп керде, Путин көтмәгәндә кулында кагаз иде һәм шул кагаздан сүзләр. Һәм алар бер дә алдан әзерләнмәгән. Юк, бу көндә генә һәм шушы минутта гына уйлап табылган әйбер иде. Әлбәттә. Һәм конституцион үзгәрешләр моның өчен уйлап табылмаган иде. Юк иде, юк. Юк. Без ялгышабыз бик. Әйдә, тема шулай да дәвам итик. Мәктәп һәм дежурство. Җиңелрәк темаларга күчәбез. Җиргә төшәбез. Мәктәп һәм дежурство. Балаларны мәктәптә көчләп дежур итәргә кирәкме? Алар дежур итәргә, гомумән балалар мәктәптә дежур итәргә тиешме? Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать? Син үзең дежур итә идеңме? Ну, мин үз чорыбызны искә алам. Нигә шул кадәр җитди кабул итәләр, нигә аны хәтта СМИга чыгаралардыр. Мәсәлән, мин авыл мәктәбендә укыдым һәм бездә, кайбер чакта дежур итәсең инде, кайбер чакта дежур итмәсең һәм берсе дә аны тикшереп тормый, бу тәгәндер хукук буза түгел бит. Килешәйдем. Мин дә синең килешәм. Бездә идән юган инде, юмаганда, казымаганда инде. Укытучы кирип караса, юасың инде. Укытучы китсә, эсендә китәсең тизгенә. Аннары иртән килгәч әйтәсең, без юган идек, монда килүче кешеләр инде пишраткан кирәк. Бернинди проблемасын күрми идек һәм хәзер белмим, әти-әниләр балаларын бигрәк бик яклыйлар. Һәм эшләтергә теләмиләр. Бу балаларның булай да балаларның технологик хезмәт дәресләре хәзер бит юк дәрәҗәсендә дип беләм. Менә шул еге хезмәт дәресе, безнең шурда ук инде хезмәт дәресе ул дигән җитди дәрес дип кабул ителмәй. Бездәге кабер чакта, әгәр дә кыш булса, анда кар көрергә чыга идек, җәй булса бакча утырганда. Булай еге хәзердән беткән инде ул. Мин мәсәлән хәтерләмим. Я укытучылар белән тикшерә әзерләнергә ала иде ул дәрестә. Әмма алар кирәк менә ул дежур торуга алай җитди карамасыннар әти-әниләр, чөнки менә мәсәлән, безне чыгаралар иде бакчага, фәләнгә, түтәлләр казыганда, авыл мәктәбендә укыган кеше мине аңлар, син дә мине аңлыйсың. Һәм без ирәндек түтәлләр ясарга, теге казыклар куеп, җепләр сузып. Мин өйгә кайтып, әниләргә шулай эшләргә булыша идем, 7-8 класста укыганда. Әниләр шаккатай, без бит сине моңа өйрәтмәдек, син каян беләсең дип. Мәктәптә өйрәткән, тормышта кирәк була ул. Белем турында сүз бармый. Хәзер инде безнең бөтен белемебез йыгы бирүгә кайтып калды. Менә мондый хезмәт дәресе ул кирәк. Менә калса бу моңа каршы чыгучы ата-аналар ул күбрәк шәһәрдән инде. Авыл әтинеләре моңа теге эшләсен, нигә эшләмәсен, эшләтегез, күбрәк тә эшләтегез дип әйтәләр. Безгә шулай әйтәләр, мин хәтерләмим, яклап нәрсәдер арып кайтасың, өйдә дә шул ук эш инде. Киресенчә, чынып тору. Хәзерге балалар ничектер ялкау булып үсәргә мөмкиннәр. Булай шәһәрдә аеруча эш юк бит инде, эш шулай дип әйтим. Мәсәлән, теге ул мусор чыгарга мөмкин. Шәһәрдәге 2 этажлы бүлмәләрне бер уборщица гына бит инде 5000 зарплата белән ничек ул юып бетерсен. Нәрсә була инде 11-нче сыйныф класс баласы идән юып алса? 11-нче класс баласы булмаса, 8-нче класс баласы, аларны җир казырга бит эшләп такмыйлар шәһәр җирендә. Әти-әниләрнең бераз генә бу теге маразмы. Мин мәсәлән үзем әни булгач, үз баламны алай теге яклап тормас иде. Алай каты якламасым. Барыбер ничектер укытучы әйткән мәктәп, ул бит аны шахта ватырга җибәрми мәктәп. Нишләп инде ул? Тормыш мәктәбен үтәргә тиеш, тормыш дәресен өйрәнергә тиеш мәктәптә булса да. Чөнки хәзер ата-аналарның булай да балаларны нәрсәгәдер өйрәтергә вакытлары юк. Нәтиҗә, ата-аналар балаларын ул кадәр нык якламасын иде, чөнки алар кирәкмәгән җирдә. Һәрбер бала эшкә өйрәнергә тиеш миңа калса. Һәм киләсе темага күчик, һәм безнең киләсе тема җиңүнең 75 еллыгы. Һәм син бәйрәмгә ничек карыйсың үзең? Мин карый идең һәм хәзер. Гомумән Минем соңгы елларда фикерем бик үзгәрде.
неге шундай зур шара кирәк? Мәсәлән, ул Мәскәүдә үтәде, Казанда бик күп акча рәм итәләр. Әлеге акчаларны ел дәвамында ветераннарга биреп барсалар, ул күпкә файдалы булыр иде. Булай теге бер көнлек ниндидер бәйрәм өчен шул кайранда миллиардлар рәм итү не кирәк ул? Һәм әле бу бәйрәмнең тагын начар тәэсире үсеп килүче яшьләр, ягъни шул безнең яшьтәге кешеләр ничектер дөрес кабул итмәү бу бәйрәмне. Шул әгәр дә урамда күрәсездер инде, аеруча әлеге бәйрәм якынлаша башлагачында машиналарда, на Берлин. Можем повторить. Я этого не понимаю. Как и надписи на Берлин, как и надписи можем повторить. Что это? Что это вообще? Кто ты такой, кусок говна, что ты хочешь это повторить? Я-то помню еще, как я с дедушкой ходил на праздники, на День Победы, когда они тихонечко выпивали, старики, вот, с одной лишь фразой, чтобы не было войны, выпивали. И вдруг ты едешь с надписью на Берлин, можем 41-45 можем повторить. Ты чего, парень? Мәсәлән, шулай бер вакыйганы искә төшердем. Кыш көне булды. Безнең кыш көне авылда сценарий ясыйлар инде кардан. Һәм танк ясап куйганнар. Сельсовет бинасы кырында танк ясап куйганнар буздан. Һәм язып куйганнар на Берлин. Һәм нигә кирәк ул язу? Әгәр дә танкны ясасалар, ярар, танк мотор, ләкин андагы язу на Берлин. Моны бит балалар укый һәм аларда әлеге язуларны укып на Берлин можем повторить дип, аларда киресенчә инде агрессив караш турырга мөмкин. Мәсәлән, алар шулай алар теге хәзерге немецлар, хәзерге теге Германиядә яшәүче кешеләрне фашистлар итеп кабул итәргә башларга мөмкиннәр. Чөнки Берлин бит әле хәзер дә бар, ләкин хәзерге Берлинда инде бернинди фашистлар бардыр инде, ләкин ул бер икәү генә. Чынлыкта анда шул гади кешеләр, безнең кебек гади кешеләр яши һәм нигә анда на Берлин дигән язулар кирәк? Нигә можем повторить? Чөнки Европада хәзер тыныч яшәргә омтыла, ә без ниндидер безнең гади кешеләр сугышырга тели. Нигә? Ondan sonra Европада тыныч дисәң дә, мен сиңа хәзер бер мисал китерәм. Миңа бер танышым сөйләде. Ул Чехиядә командировкада булды инде. Берничә айда. Һәм чехлар дөрес бит инде. Чехлар миңа килеп ди, син ничә немецны кырдың соң дип әйтәләр ди. Хәтта андый кешеләр әле дә бар дип әйтәсем килә. Син ничә немецны үтердең, анда синең бабаң ничә немецны үтерде соң дип, теге яңадан инде сүнгән ялкынга дип әйтимсең инде утын утып торалар. Әлбәттә бу җиңү, бу зур җиңү, ләкин күпме үлгән кешеләр һәм нигә шундый парад, ничек әйтим, бәйрәм итәргә? Бу бәйрәм ул ничектер ниндидер яхшы әйбердән килеп чыга. Монда бит күпме үлгәннәр, күпме вафат булып, теге сугыш кырында вафат булып калучы кешеләр күпме алар. Менә әгәр дә алар анда зияратка барсалар, анда чәчәкләр куйсалар, аларны искә алсалар, бу әле аңлашыла. Ләкин шундый зур бәйрәм үткәрү. Һәм ул бик пафослы. Һәм ул бик бер көндек. Менә миңа шунысы гына ачуым китерә. Ул бер көндек. Бер көн бөтен кеше шаулап ала. Әйе, без җиңдек, фәлән тегән, мин яратам сине. Шул бер көнгә искә төшерәләр бөтенсе. Һәм икенче көнне бетте, унутылды ветераны да, унутылды җиңүе дә, унутылды синең бөтен тарихың да. Әйтерсең, булмаган кебек, ниндидер бер тусы һәм менә миңа шунысы ачуны китерә. 9 май ул бит ял көне буларак билгеле. Һәм ул шашлык пешереп, аракы эчеп утыруга, гафу итегез инде, алкоголь эчеп утыруга бер сәбәп ул. Яшьләр арасында да. Мин хәтта күргәнем бар шундый үземнең әйтим инде окружением арасыннан кешеләрне май бәйрәмнәрен көтәләр. Теге берсе инде хезмәт бәйрәме фәлән тегән. Менә әгәр дә анда ял итеп өлгермәсәк, 9 май көне чыгырбыз әле табигатькә, шашлык пешереп, кальян тартырбыз дигәннәр. Миңа ул бик каты күңелемә тигән иде. Ничек инде? Владимир Познер, журналист, беренче каналның алып баручысы, шулай ук әлеге бәйрәм турында үз фикерен белдерде һәм ул үзенең социаль челтәрендә булай дип язды.
пора уже прекращать. Ну зачем? Во-первых, столько денег уходит, во-вторых, зачем шундай кыска гына бер үзенең постын калдырган иде. Мен килешәм сиңа акча буенча. Күпме ветеран, күпме тыл хезмәтчене әйтик, күпме гомумән сугышта зыян күргән кешеләр начар хәлдә яши. Менә бар шундый ветераннар, менә бер кешеләр, аерым кешеләр, аларны бөтен җиргә стреп йөртү дип әйтүем бик каты яңгырар, әмма сез мине аңладыгыз, тыңлаучылар мине аңлар. Бөтен җиргә аларны стреп йөртәләр һәм алар менә карыйсың да алар гына сугышкан, алар гына көрәшкән кебек дигән фикер кала. Мин бөтен ветераннарга хөрмәт белән карыйм, хәзер миңа теге таш атмасыннар. Һәм син дә мине аңлыйсыңдыр. Кая калганнары? Һәм шундый фикер яши миндә дә һәм күп кешедә яшидер ул. Чын батырлар алар халак булган, алар. Әгәр дә шул ветераннарның өйләренә барсак, алар начар хәлдә яши бит. Алар кыдыш хәлдә яши. Ремонтлары күптән булмаган инде, ашарганда шул гречка белән макарон ашыйлар инде. Суы, газы булмаска да мөмкин әле. Бөтенләй чөнки түли алмыйлар аның өчен. Миңа калса, менә әгәр дә күрсәтергә телиләр икән хөрмәтне һәм безнең менә хөрмәте безне дип әйтик инде аларга. Мәсәлән, ветераннарга шул ук тормыш шартларын яхшыртуның бер усулы дип әйтимме соң инде, коммуналь хезмәтләргә түләүләрне мәсәлән аларга гомумән отменяйтсыннар мәсәлән. Һич юк инде. Гомумән гомерлеккә мин теге 9 майга гына димим. 75 мең бүленеп бирә, ярар 100 мең бүленеп бирә. Әмма ул акчаның буенча гомумән Владимир Путин 71 миллиард бүлеп бирде ниләргә, ветераннарга һәм тыл ветераннарына түләр өчен. Һәм гади арифметика. Безнең илдә 70 мең ветеран калды. Монда тыл ветераннары да һәм ветераннар, сугыш ветераннары да. Һәм әгәр дә аларга бит инде 75 мең бүленеп бирәчәк. 75 мең һәрберсенә инде. Һәм әгәр дә мәсәлән 71 мең калды, 75 меңне тапкырлыйсың, һәм бары тик 5 миллиард, якынча 5 миллиард килеп чыгачак. Калганны кая китәчәк? Анда 66 миллиарда кая китәчәк ул акчаның? Менә тагын бер ничек ну, мин түгел әйтә алмыйм, ләкин миңа калса тагын распил өчен бер мөмкинлек. Бу акчаларны нидер үзләштерү өчен. Һәм без бит менә бу арифметикага игътибар итмибез, син хәзер дөрес әйттең. Менә без дә күрәбез, ветераннарга шул кадәр бүлеп бирелде. И без ой, ничек хөрмәтләүнең бер чарасы итеп. Елга бер тапкыр хөрмәтләү. Бу бик начар һәм бу безнең шулай йөзебезнең бер бик матур түгел өлешен күрсәтә. Шулпан саубулашырга да вакыт килеп җитте. Саубулашыр инде. Бүген без нигәдер моңсурак һәм шундый моңсурак теориясе. Астан шакыдылар инде. Кыскасы. Һәм без бернинди дә буйлсы вәгъдәләр биреп калмыйбыз, чөнки без белмибез кайчан яздырачакбыз. Без спонтан килеп утырып яздырырга мөмкинбез. Ләкин әгәр дә безнең кайф булса, киләсе атнага яздырырбыз. Карантин әгәр дә илләр имин торып вакцина тапсалар. Мессенджерлар аша. Син бит тәкъдим иттең. Видеосвязь аша. Алай да мөмкин. Кыскасы, сау булыгыз, дуслар. Безне тыңлаган өчен, безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Гомумән безнең белән булыгыз. Авырмагыз. Авырмагыз.